إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد Барча мактау хәмед сәналар бездән безне юктан бар кылып, төрледән төрле, бик күп төрле нигъмәтләр биреп торучы Раббыбыз Алла Субхану ва Тааляның бер үзенә генә тиешле. Һәм безгә шушы ислам динен, андагы булган төрледән төрле кануннарны, хәләл белән хәрамны аерырга өйрәткән, Коръән хөкемнәрен безгә бәян кылган, сөекле пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәламгә дә түребездән чыккан салават шәрифләр аның үзенең рухына һәм әһлүл бәйтенә барып ирешсә иде. Һәм менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгаләне тагын бер мактыйбыз, күп кенә шөкер хәмед сәнәләр әйтәбез. Аллаһы Тәгалә атнаның иң хәерле көненә, җомга көненә безне ирештерде. Һәм бу да бик зур нигъмәт адәм баласы өчен, тагын бер вәгазьләнеп, тагын да изгелекләрен арттырыр өчен тагын бер форсат. Һәм иң беренче үземне, аннан соң сезне шушы җомга көнендә тәкъвалыкка чакырам. Чөнки тәкъвалык кына Аллаһның рәхмәтенә ирешергә ярдәм итә һәм адәм баласы тәкъва булып, Аллаһы Тәгаләнең әҗер-савабын өмет итеп изгелек кылырга омтылса, һәм аның газабыннан куркып, шушы гөнаһлы гамәлләрне кылудан сакланса гына, ул бу дөньяда бәхет-сәгадәткә ирешеп, һәм җәннәттә дә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән Аллаһның рәхмәте белән җәннәткә генә керә алачак. Һәм менә шушы тәкъвалык дигән зур сыйфат кына безне уңышлы итә бу дөньяда да һәм ахирәттә дә. Шуңа күрә үземне дә, сезне дә чакырам шушы тәкъвалыкка. Һәр вакытта да тәкъва булырга кирәк, чөнки тәкъва булганда гына Аллаһы Тәгалә нинди генә проблемаларга юлыкмасак, Аллаһы Тәгалә чыгу юлын бирәм ди. Ва ман яттакиллаһ яҗ'ал лаху махраҗа ди. Кем ди тәкъва була икән ди, Аллаһы Тәгаләдән әҗер савапларын өмет итеп изгелек кылырга тырышса һәм Аллаһы Тәгаләнең газабыннан куркып гөнаһлы гамәлләр кылудан туктаса, тыелса, Аллаһы Тәгалә чыгу юлын бирәчәкмен ди. Нинди генә проблемага юлыксаң да, Аллаһы Тәгалә нәрсә ди? Җиңеллек бирәчәк ди. Һәм ва ярзуху мин хайсу ла яхтасиб. Нәрсә ди? Уйламаган, көтмәгән җирдән дә ди, ризыкка күмәчәкмен ди, ризык бирәчәкмен ди. Шуңа күрә тәкъвалык ул төп безнең инде стержень булып тора, русча әйтсәк, име, уңышка ирешүнең һәм төрле проблемалардан, русча әйтсәк, выход, юл табу өчен. Бүгенге җомгабызның, җомга вәгазебезнең төп өлеше сөйлисе килә менә халык арасында киң таралган бер аклану. Ул да булса үзен мусульманга санаса да, күкрәк какса да, мин иман әһле дип, әмма иманның бер төп нигезен инкар итеп куя. Ул да булса кыямәт көненә ышану. Ягъни үлгәннән соң терелеп, терелеп Аллаһ каршына басып хисап кылыначагын. Күп кенә менә мәҗлесләрдә булганда яки берәр кеше белән әңгәмә корганда чыгып китә түбәтәйле кешедән дә шулай бит, яулыклы кешедән дә. Аллаһка кайтачакны онытма дип кисәтсәң, берәр гамәл кылгач. Хәзрәт менә Аллаһына ышанам инде ди. Чөнки ышанмыйча булмый ди. Логически да ди, нитсән ди, һәрбер нәрсәнең ясатучысы, ясаучысы, хуҗасы була ди. Моңа ышанмау мөмкин түгел ди. Әмма дә инде менә сез чакырган үлгәннән соң терелүгә, шулай бит, череп беткәч инде яңадан кубарылуга, ниндидер бер кечкенә генә чокырга күмеп куйганнан соң, анда ниндидер сорау алуга, анда ниндидер газапка, монсына инде акыл кабул итми, ышанып булмый ди. Чынлап та халыкка җәмгыятьтә диек инде, менә кыямәт көненә ышану бик авыр бирелә. Һәм карагыз, Аллаһы Тәгалә ничек холкыбызны, психологиябезне шундый нечкәлеген белә. Чөнки ул аны яратучы, бар итүче, ничек белмәсен. Һәм күп кенә хәдисләргә карасак та, Пәйгамбәр саллаллаху аша әйттергән Раббыбыз. Аллаһка ышанганнан соң кем ди кыямәт көненә ышанса дип кисәтү килә. Менә берничә генә хәдис китерик, шулай бит? Хатын-кызлар турында әйтә Пәйгамбәр саллаллаху кем Аллаһка һәм кыямәт көненә ышана икән ди. Күрәсезме, ассызыклый Аллаһ белән нәрсә кыямәт көне. Хатын-кызларга мөрәҗәгать итә. Әгәр дә сез Аллаһка һәм кыямәт көненә ышанасыз икән ди, сәфәргә ди махрамсыз, сезне яклаучысыз, саклаучысыз чыкмагыз ди. Ягъни э, ират ире белән яки улы белән яки әтисе белән, яки абыйсы белән, ягъни сәфәргә чыгырга тиеш, һәр вакытта да аның сакчысы, яклаучысы булырга тиеш. Икенче хәдискә күз салыйк. Ва ман кана юмину биллаһи вал яумил ахир фәльякул хайран ау лиясмут ди. Кем дә кем ди Аллаһка һәм кыямәт көненә ышана икән ди, хәерле сүзләр белән генә сөйләшсен ди. Әгәр дә сөйләрлек хәерле сүзе юк икән ди, дәшмәсен ди. Таба алмыйсың икән ди. Хәерле, яхшы кешегә берәр файдалы әйбер сөйләргә. Дәшмә. Әгәр дә син кыямәт көненә һәм Аллаһы Тәгаләгә ышанасың икән ди. Тагын бер мисал китерәбез дә, шуның белән туктарбыз, төп темага күчербез. Кем дә кем ди, Мән кана юмину биллаһи вәл яумил ахир фәльюкрим дайфәһу. Кем Аллаһка һәм кыямәт көненә инана икән ди, кунагына сый-хөрмәт күрсәтсен ди. Саранланмасын ди, нинди тәм-төме бар өстәлгә куйсын ди. Елмаеп матур итеп инде каршы алсын ди, кунакчыл булсын ди аңа килгән кунагын. Һәм мондый хәдисләр бик күп. Аятлар да килә, Аллаһка кыямәт көне ышаныгыз дип шулай бит. Ни өчен соң Аллаһы Тәгалә менә Пәйгамбәр саллаллаху аша да хәдисләрендә дә әйттергән, аятләрдә дә кайбер очрый безгә Аллаһка ышану һәм кыямәт көне дип. Чөнки Аллаһка ышану җиңел. Тәкәбберлек булмаса, шулай бит, атеистлардагы кебек. Әмма адәм баласына кыямәт кенә ышану авыр. Чөнки акыл бик аңлап бетерә алмый. Ничек соң шулхәтле миллиард кеше үлеп череп беткәч яңадан кубарыла алсын? Ничек инде ул чокырга күмелгәч ничек сорау алсын? Анда бит инде бер нәрсә дә юк, күренми. Һәм Аллаһ Тәгалә шуңа да ассызыклаган, менә кыямәт көненә. Менә бу иманыбызны белгертә торган төп сыйфат. Әмма җәмәгать шуны аңларга тиешбез. Акыл белән әле логика белән генә диек, бөтен нәрсәне аңлап бетереп булмый. Хәтта элементар менә шушы телефоннарында ничек эшләвен гади генә кеше аңлап бетерә алмый. Күпчелек кеше аңламый. Әйе, ниндидер галимнәр аңларга мөмкин. Кемдер ясый, җитештерә, алар аңлый белә. Әмма гади кеше элементарно шушы телефонда ничек эшли, ничек ул бер-берсенә килеп җитә. Була бит, ничек бер телефонда төшереп тә була, сөйләшеп тә була, язып та була, бик аңлап бетереп булмый. Ярар, монысын галимнәр аңлата инде, шулай дип үзебезгә дәлил табырбыз. Әмма карагыз әле. Менә без гел акылга бәйләнәбез, акыл белән аңлап булмый дип. Әмма бит Күзебез белән дә ерактагы 10 километрдан нәрсә барын, менә монда элементарно М7-дән ни машина үтеп киткәнен дә күрә алмыйбыз, шулай бит. Каршылыклар бар, күрә дә алмыйбыз. Каядыр 100 километрдан нәрсә сөйләшкәнен шулай ук ишетә алмыйбыз. Нинди генә көчле спортсмен булсын, шулай бит, тонналы штанганы да күтәрә алмый. Ни өчен? Чөнки куелган бар, русча әйтсәк, ограничение. Әмма аңа исебез китми. Әмма бит нәрсәдер барлыгына без бәрібер ышанабыз, барып күреп була дип. Һәм акылга да шундый ук ограничение куелган. Ул бөтен нәрсәне әле акыл белән генә аңлап бетерә алмый. Һәм шуңа да бөтен нәрсәне акыл белән генә аңлап бетерә алмаганга күрә, Аллаһы Тәгалә нишләде? Китапларын, расулларын җибәрде. Сез акыл белән генә аңлап бетерә алмыйсыз, диде. Шуңа да менә без аннан кайткан кеше, җәннәт җәһәннәмне күргән кеше юк бит әле дип әйтмәс өчен, ул үзенең расулен җибәрде. 14 гасыр элек Пәйгамбер саллаллаһу Исра Мигъраҗ кичәсен бөтенегез дә беләбез бит инде, Җиде кат күккә күтәреп, җәннәтне күрсәтте, җәһәннәмне күрсәтте. Һәм төшеп сөйләде безгә. Сез аны акыл белән аңлап бетерә алмыйсыз, ди. Һәм шуңа да Пәйгамбер саллаллаһу күрсәтте. Һәм икенче мәсьәлә. Моны инде акыл ук аңлый. Әгәр дә без шулай Уен-көлке белән яшәдек икән, бернинди җитди сорау да бирмәдек һәм кемдер инде матур гына яшәде, кеше өлешенә дә кермичә, золымлык та кылмыйча. Ә кемдер инде бик начар тормыш рәвешен алып барды. Урлады, зина кылды, талады, кан койды һәм икесе дә үлеп китте. Акыл белән карасак, гаделсезлек бит. Ничек инде алай була ала? Монсы беркемне рәнҗетмәде. Бернинди кан кыймады. Кеше өлешенә кермәде. Ә бу шуң хәтлек бөтен нинди явызлык бар, бөтен икесе үлеп китте, бетте китте. Моны бит акыл кабул итә алмый, чөнки фитрабыз, күңелебез бәрбер чакыра гаделлеккә, дөреслеккә. Табасыбыз килә шушы дөреслекне. Һәм шуңа да Аллаһы Тәгалә инде адәм балаларын бу дөньяны вакытлыча сынау гына бирде, кем менә нинди яшәү рәвешен алып бара. Һәм әйтте, чын хакыйкый гаделлек булачак диде, кайчан диде? Кыямәт көнендә. Кыямәт көнендә. Һәм менә иман әһелләре өчен бик мөһим сорау. Шушы кыямәт көненә ышану. Менә Фатиха сүрәсендә дә без шушы кыямәт көнен раслыйбыз. Әгәр дә мусульман кешесе укый икән Фатиха сүрәсен, шуңа инана икән, анда да Мәлики яумиддин дибез. Кыямәт көненең патшасын дип без раслыйбыз. Кыямәт көненең булачагына. Кыямәт көненә ышанмыйча без хакыйкый мусульман берничек була алмыйбыз. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сорагач, нәрсә ул иман дигәч, ул нәрсә диде? Ахыр кыямәт көненә ышану диде. Санап китте дә Аллаһка, фәрештәләренә, китапларына, тәкъдирнең яхшысы яманына һәм иң соңыннан нәрсә ди? Кыямәт көненә ышану ди. Ул Аллаһка ышанабыз икән, без кыямәт көненә дә үлгәннән соң терелүгә җавап тотачагыбызга бер шиксез ышанырга тиешбез. Һәм җәмәгать карагыз, менә ни өчен соң күп бозыклык кылына хәтта дин әһелләреннән дә, үзен мусульман санаган кешеләргә дә, кешеләрдән дә. Менә бу кыямәт көненә ышануыбыз бик зәгыйф булуы сәбәпле кылына шушындый явызлыклар, әшәкелекләр. Без онытып җибәрәбез Аллаһка кайтуыбызны. Без онытабыз шушы гамәлләребез өчен Аллаһ каршына басып хисап тотуыбыз турында. Әгәр дә адәм баласы ихлас күңелдән кыямәт көненә ышаначак икән, ул золымлык кылырга да, караклыкка баруга да, кан коюга да, хәмер эчүгә дә, зинага да, ниндидер аферага да, кешенең намусын пычратуга да куркып торачак. Чөнки ул беләчәк, ахыр чиктән һәрбер шушы гамәл өчен соралачак. Нәрсә өчен соралачакбыз без? Алла субхану ва тааля Коръәндә әйтә, Коръәни Кәримдә нәрсә ди? Ләнәсәләннәһум әҗмәгин амма кану я'малун ди. Дөреслектә ди, һичшиксез ди, без кыямәт көнне аларның барчасыннан да ди, шушы дөньяда кылганнары өчен ди, сорау алачакбыз ди. Белик җәмәгать. Нәрсә кылдык, бөтен нәрсә өчен дә Алла Субхану ва Тааля бездән сорау алачак. Һәм нәрсә турында соралачакбыз? Нәрсәгә безгә әзерләнергә кирәк? Шушы кыямәт көненең бер өлеше сорау алу дидек. Шушы сорау алуга без әзерләнергә тиешбез. Нәрсә соралачак? Иң беренче гамәлләребез турында Аллаһ Тәгалә сораячак. Нинди гамәл кылдык? Чөнки һәрбер бала, кеше ниндидер гамәл кыла. Ниндидер эш башкара. Менә тормышта да шулай бит. Кемгәдер берәр нәрсә биреп торабыз икән, мәсәлән, күрше керде анда перфоратор яки дрель сорап. Биреп чыгарасың. Ягъни шушы синдә булган әманәтне аңа тапшырасың. Синең кадерле, кыйммәтле әйбереңне. Кулланды да әйбәт кенә кертте икән, альхамдулилла. Рәхмәтеңне әйтеп, ул да рәхмәт әйтә, син дә әйбәт кенә кертеп биргән өчен, вакытында кертеп биргән өчен рәхмәтеңне белдертәсең. Әгәр дә инде ватып, яндырып, ниндидер увечье диек шулай бит, изъян белән килеп кертә икән, нишлибез инде? Әйтәбез. Мин сиңа ышанып тапшырган идем, әмма шушы әманәтне син күтәрә алмадың. Әйдә, я яңаны алып бир, я ремонтлап бир. Ни өчен? Шушы җаваплылыкны шулай бит күтәрә алмады. Һәм шушы тормыш дигән вакытлыча бирелгән әйбер ул җаваплылык. Менә без аны ничек итеп шушы тормышыбызны ничек итеп кулланабыз? Аллаһ каршына баргач, ничек күршебез сорый бит бездән, шулай бит, я кире кайтарырга, я ремонтларга. Аллаһ Тәгалә дә менә без хәзер санап китәчәкбез шуларны сорыячак. Мин сиңа тормыш дигән 80 ел, 90 ел гомер бирдем. Кая тоттың? Ничек тоттың? Сәламәтлек бирдем. Һәм менә җитәбез, сәламәтлек турында да сорау алачакбыз. Нәрсә тутырдың син ул ашказаныңа, эчеңә? Иң беренче гамәлләр турында соралачакбыз. Нинди гамәл кылдык? Һәм гамәлләрнең дә Аллаһ э, Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, Тирмизи җыентында килә торган хәдистә, "Әүвәле ма юхасибу бихи әл-абду яумал кыями мин амалихи салатуху, фә ин салахат факад афлаха ва анҗаха ва ин фасадат факад хаба ва хасара" ди. Гамәлләренең ди иң беренчесе ди кыямәт көнендә соралачак ди гамәл, эш. Без уйлаган эш түгел, без уйлаган гамәл түгел. Намазы соралачак ди. Күрдегезме? Без уйламаган, без әһәмиятлегә санамаган, без салкын караган, без кирәкмәгәнгә, без кирәккә дип аны уйламаган нәрсә турында кыямәт көндә иң кирәкле гамәлләрнең берсе булачак. Без бу дөньяда әйе тормыш алып барырга кирәк. Динебез тырышлыкка чакыра. Ялкаулыкны сөйми. Эшлә ди, кәсеп ит ди. Зур проектлар алып бар ди, максатлар куй ди, омтыл ди, эшлә ди. Әмма бел ди, шушы эшеңнең дә ди, гамәлеңнең дә иң өстен гамәле ди, намаз ди. Динебез ялкаулыкка чакырмый, әмма үз вакытында гына туктап, шушы эшеңнең бер 10-15 минутын багышла ди Аллаһка ди. Тормышыңда Аллаһны зикер итүгә ди, көнендә 5 тапкыр вакыт булырга тиеш ди, җәмәгать. Гел мал гына түгел, гел акча гына түгел. Көнеңнең менә 24 сәгатьнең бары тик Аллаһы Тәгалә сорый, 10-15 минутын гына ди, багышла Аллаһ өчен ди. Зикер ит ди, сәҗдәгә куй ди. Калган вакыт эшлә ди, пожалуйста. Без җанашларым шушы иң кыйммәтле Аллаһ Тәгалә каршында иң кадерле булган безнең кар Аллаһның иң сөекле гамәленә 24 сәгатьтә общий җыйганда 1 сәгать. 1 сәгатькә дә җыелмый, унышар минут кына санасак та әле шулай 1 сәгатькә дә тулмый. Аллаһ өчен 24 сәгатьтә вакыт таба алмыйбыз. Иң беренче шул соралачак кыямәт көнендә. Һәм икенчесе әйттек бит сәламәтлек дип. Менә без йөрибез бушка бирелгән дип. Күз, колак иң хәерле нигъмәт. Шулай бит? Операцияләргә түлибез 100 мең, 200 мең. Күзне яңадан күрү сәләтенә кайтарырга. Колак аппаратлары куябыз, операция ясатабыз, ишетәсебез килә матур тавышларны. Күрәсебез килә дөньяда булган Аллаһ Тәгалә бар иткән гүзәллек, матурлыкны. Врачларга төртәбез, сөйләшәбез, түлибез. Күрү сәләтен генә кайтар, бөтен малымны бирәбез дибез. Нәрсә телисең, шуны сора, шуны бирәбез дибез. Ә җаным, кечкенәдән сиңа шушы нигъмәтне бушка биргән Аллаһы Тәгаләгә шушы күрү, ишетү сәләтен биргән, кан кудыра торган йөрәкләрне алыштыралар, шулай бит, операцияләр ясыйлар, ничәшәр меңнәр түләп, Израильгә, Германиягә, кайларга гына бармыйлар. Түлибез ди, әйт кенә ди, кредитлар алалар. Врачка түләргә әзер. Ә кечкенәдән шушы нигъмәтне аңа бушка биргән Раббысына түләргә әзер түгел. Аллаһ та күп тә сорамый. Шушы биргән нигъмәтләр өчен көненә бары тик, бары тик санасак бер 50 минут, 24 сәгатькә. Шөкер итеп шушы биргән нигъмәтләр өчен түлә ди. Ә безнең түлисе килми. Врач, җаным, гомер буе күрдең син, 50-60 ел име? Аңа түлисең килми Раббыңа намаз укып. Ә врачка күпмедер әле тагын бер 2-3 елга күрсәтер өчен әзер син түләргә. Кая без үзебезне шундый акыллыга санап йөрибез, үзебезне шундый логический акылга сыймый, мин моны аңлый алмыйм дип. Ә кая монда акыл алайса, аяк, аек акыл? Ә? Кая ак, без бит үзебезне акыллыга саныйбыз. Без һәрвакытта да дөрес. Әллә ничә институт бетергән профессор шикелле болай итеп анда философствовать итеп утырган булабыз. Монысы дөрес әйтми инде, монысы дөрес инде дип. Ә кая монда акыл? Ә? Алла субхана Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә ди? Әй, Алла субхана ва тааля нәрсә ди? Исра сүрәсендә карагыз. Инна сәм'a вал басара вал фуада куллу улайка кана анху мәс'ула ди. Менә Аллаһ Тәгалә бирде бит безгә күрү сәләте, ишетү, кан кудыра торган йөрәкләр. Һәрберсе дә җавап бирәчәк ди. Һәрберсе. Нәрсә карадык без, нәрсә ишеттек без? Күңелебездә нинди уй-фикерләр булды? Һәр шушы ишетү органнары җавап бирәчәк. Шушы ишетү органнары өчен дә җавап бирәчәк без кая тоттык, ничек кулландык, түләдекме алар өчен? Һәм шулай ук нишләячәкбез? Шушы күрү, ишетү сәләтләрен дә, йөрәкне дә ничек кулландык, аның өчен дә җавап бирәчәкбез. Уйламагыз, бушка бирелде дип. Һәрберебез Аллаһ каршында җавап тотачакбыз. Һәм Тагын ныгытам, Пәйгамбер саллаллаху хәдисе белән Тирмизи җыентында килә торган хәдистә сорау әле алыначак. Менә шушы акылыбыз турында да, гыйлемебез турында да, эшләп тапкан малыбыз, акчабыз турында да, һәм әйткәнемчә нәрсә, гомеребез турында да. Менә әле сөйләгән бөтен сүзләргә дәлил нәрсә? Пәйгамбер саллаллаху Абу Хурайрадан килә торган хәдистә Ла тазулу кадаман абдун яумал кыяма ди. Адәм баласының кыямәт көнендә Аллаһ каршына баскач ди, кадам, аяклары, табыннары ди, урыныннан да кузгалмас ди. Хәтта ди, юсәл ан умрихи фима афна, гомере турында соралмыйча. Әйткән бит вагазның башында. Аллаһ Тәгалә әйтәчәк, мин сиңа 80-90 ел гомер бирдем. Кая тоттың? Аллаһка итагатькә, тормышта Аллаһка вакыт табып, сәҗдә кылып үткәрдеңме, яки инде тормышыңда Аллаһка урын булмыйча, гөнаһлы күңел ачуда, башка төрле начар гамәлләрдәме? Соралачакбыз, җәмәгать. Болай гына түгел. Дөньяда бушка бер нәрсә дә булмаган кебек, шулай бит? Аллаһы Тәгалә дә әйткән инде бушка бирелде дип. Әмма әле ул уйлап карасам бик үк бушка түгел, җәмәгать. Йөрәк эчендә, күз эчендә, сәламәтлек эчендә, 80-90 ел гомер эчендә җавап тотачакбыз. Бушка дидек бит, шулай бит. Асылында төптән төшеп уйласаң, бик үк бушка түгел. Без аңа түлибез нәрсә? Шушы изгелек белән, итагать белән, буйсыну белән. Һәм нәрсә ди? Ва ан илмихи фима фа'ала. Гыйлеме турында соралачак ди. Аяк акыл, зиһен бирелде, хәтер бирелде. Нинди гыйлем алдык без? Шушы гыйлем белән яшәдекме? Аллаһ Тәгалә сораячак. Ва ан малихи мин әйнә иктәсәбә ва фима анфака. Һәм карагыз, менә без кадерле дип уйлаган малыбыз турында да соралачакбыз. Ничек кәсеп иттек без, хәләл юл беләнме яки харамга да кердекме кайбер вакыт? Әзрәк кенә брак әйберләр дә сатып анда, каядыр ниндидер ялганнар белән дә кәсеп иттекме? Аллаһ Тәгалә сорый алачак. Һәм кая сарыф иттек? Рөхсәт иткән хәләл продукция алып кынамы, яки инде харам хәмерне дә алып кайтып утырттыкмы? Хәләл ит кенә алдыкмы, харам ит тә алып кайттыкмы? То бит инде бүген шулай тәрбиялибез. Балабыз, оныгыбыз нинди сферада эшли мөһим түгел. Иң мөһиме акчалы булсын. Сорау да бирмибез бит без. Нинди кәсеп, нинди һөнәр хәләл, нинди харам. Бәрібір, главное акча кайтсын. Онытабыз җәмәгать. Аллаһ сораячак. Һәрбер тиен өчен. Каян таптык, кая тоттык. Һәм әле җавап тотабыз икән, менә без иратлар бигрәк тә. Без әле җаваплылы икән, гаиләбез, балаларыбыз, хатыннарыбыз өчен. Хатыныбыз өчен. Күп кенә хәдисләргә карасак, нәрсә диде? Пәйгамбер саллаллаху әйтте: "Куллукум ра'ин ва куллукум мәс'улун ан ра'иятихи." Һәрберегез көтүче диде без иратлар. Һәрберегез үз көтүегез өчен җавап бирәсегез диде. Хатыныбыз өчен дә намаз укыдымы ул? Укымадымы? Гаурәтен капладымы? Капламадымы? Балаларыбыз да иман белән тәрбияләдеңме, намаз белән үстердеңме? Аллаһ Тәгалә сораячак җәмәгать. Җаваплылык бездә. Кызганыч, бүгенге көндә без ул җаваплылыкны танымыйбыз, таныйсыбыз да килми. Я хатыннарыбызга тапшырдык. Безответственность. Бик каты бездә бүген, кызганычка каршы. Әмма динебез нәрсә ди? Күпме хәдисләрдә кирә? Инналлаһ саилун. Нәрсә ди? Куллу рa'ин амма истар'аху. Ахафиза залика ам дайя ди. Аллаһы Тәгалә ди сораячак ди һәрбер көтүчедән ди. Ягъни җаваплы кешедән, гаиләсеннән ди. Шушы биргән әманәтне ди, хатыныбыз безгә әманәт Аллаһ Тәгаләдән, балаларыбыз әманәт. Сакладыкмы шушы әманәтне Аллаһ Тәгалә таләп иткәнчә? Яки инде салкын карадыкмы? Чикләрен боздыкмы? Сораячак җәмәгать. Кайбер вакыт җәмгыять өчен борчылабыз, ниндидер сәясәткә кереп китәбез, ил башлыкларын сүккән булабыз, хәзрәтне сүгәбез, абыстайны сүгәбез, мәктәп директорын сүгәбез, председательне сүгәбез, авыл советын сүгәбез, тегеләй әйткән, болай әйткән. Җәмәгать иң беренче үзебезгә кайтып караса, гаиләбездә бит бардак. Бардак бит. Бала кая йөри, кем белән йөри? Бәрібір. Нинди эштә эшли, ничек кәсеп итә? Бәрібір. Нәрсә карыйлар, нәрсә тыңлыйлар? Бәрібір. Без сүгәбез аларны, җавапсызлар дип. Үзебез дә бит иң кадерле булган кешеләргә шуңа җавапсыз без. Үзебез үк. Еракка китергә кирәкми әле. Ничек алар шундый миллионный әйбердә тәртип салып бетерә алсыннар? Без бит әле 2-3 кеше эчендә тәртип салып бетерә алмыйбыз. Ну, өйләрдә, гаиләдә тәртип булмыйча, ничек инде җәмгыятьтә тәртип булсын, җәмәгать? Берәү әйткән бит, син ди җәмгыятьтә тәртип саласың килсә ди, син башта күңелеңдә әле ди, калебеңдә тәртип сал ди. Көнчелектән арын ди, тәкәбберлекне бетер ди, гади бул ди, золымлык кылма ди, ришвәт бирмә ди. Калебеңнән сынанар ди, күч ди, иң якыныңа ди, гаиләңә ди. Менә гаиләңдә инде тәртип салынгач ди, синең гаиләң ди үрнәк булганнан соң, күршең синнән үрнәк ала башлар ди. Шушы күршеңнән бу як күршең алыр ди. Һәм шулай итеп җайлап-җайлап берничә елдан соң, гасырдан соң инде тәртип салыныр ди. Үзебез гадел түгел икән, кешедән гаделлекне таләп итәбез икән. Үзебез золымлык кылабыз икән, башкалардан золымлык кылмауны тыябыз икән. Урламасыннар дибез. Менә берәр проблема килеп чыкты икән, без һаман сүгәбез, ришвәт, ришвәт, ришвәт дип. Берәр проблема үзебезнең килеп чыкты икән, безнең бит үзебезгә иң беренче проблема килеп туа, кем белән сөйләшеп, кемгә төртеп, ничек кенә бу проблеманы чишеп булыр икән. Без әле үзебез, җаным, чистарынып, арынып бетә алмыйбыз шушы без сүккән проблемалардан. Үзебез. Үзебез һаман сүккән булабыз. Ну, җәмәгать, әйдә инде әзрәк э, объективный теге акыллы үзебезгә сорау бирик. Алла субхана ва тәгалә нәрсә? Каршына менә шушы җаваплылыкны татырга кирәк безгә. Без җаваплылык гаиләбез өчен иң беренче чиратта. Дини проблемаларны күтәрәбез анда, мәчеткә йөрүчеләрне тикшерәбез, о, болай, тегеләй, тегеләй әйтми, нитми, җаным, гаиләңдә бит синең вообще әле намаз укымыйлар. Мәчеткә килгән кешегә бәйләнеп ятасың син. Ул инде намазын укый хотя бы. Намазын укый, ура. Син бит гаиләдә балаларың, хатының намазсыз, уразасыз. Син шуларга иң беренче бәйлән. Мәчеткә килгән кешегә түгел, или пивнушкада булган исереккә бәйлән син. Нишләп эчеп йөрисең дип. Мәчеткә килгән кеше өчен без җавап бирмибез, без җавап бирәбез хатыныбыз, балабыз өчен, җәмәгать. Кешегә бәйләнгәнче сорау бирик. Ә минем гаиләмдә тәртип бармы соң? Кеше баласын обсуждаем без, тегендей, мондый дип. Ә үз балабыз нинди хәлдә соң? Бигрәк тә бүгенге фетнәле заманда. Һәм Шушының белән инде туктарбыз. Менә нигъмәт. Су, ризык, сәламәтлек, йорт, машина. Нигъмәт санап бетергесез. Бөтенесе нигъмәт. Аллаһ тарафыннан бирә. Һәм Аллаһ Субхану тәгалә дә әйтә, "Сумма ла тусалунна яума идин анин наим" ди Тәкәсүр сүрәсендә. Кыямәт көнендә ди, аннан соң ди, һәрберегез сезгә бирелгән нигъмәтләр эчендә соралачаксыз ди. Ашаган ризыгыбыз өчен дә, эчкән суыбыз өчен дә, йортыбыз өчен дә Аллаһ Тәгалә йорт бирдем диер. Ул йортка хәләл әйберләр генә керттеңме? Яки харам да кердеме? Машинаң бирдем ди, машина. Дөрес юлларда гына йөрдеңме син? Яки инде харамга да кереп киттеңме? Шуңа күрә кыямәт көнендә менә һәрбер нәрсә өчен э, сорау алачакбыз. Онытмыйк, җәмәгать, чөнки безгә менә шушындый онытылмас өчен шокотерапияләр ясау бик кирәк. Бигрәк тә шушы фетнәле рәхәт тормышта. Чөнки шуңа комфортный тормышта яшибез, шулай бит инде. Онытабыз кая барачагыбызны. Шуңа күрә вакыт-вакыты белән Аллаһка кайтуыбыз турында, Аллаһы Тәгалә биргән нигъмәтләр турында җәмәгать уйланырга кирәк. Чөнки гел шулай рәхәт бармаячак. Нигъмәт тә вакыт-вакыт белән бетеп алачак. Тормыш та ахыр чиратта инде тормышыбызга да нокта куелачак. Һәм олуг сорау алыначак. Шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгалә барчабызга да һидәят тәүфик бирсен ие. Шушы аятлар, хәдисләр белән инде вәгазьләнеп, күңелләребезгә үтеп кертеп, шулай бит аның белән яшәргә, аның белән гамәл кылырга онытмыйк. Шушы вакытлыча дөньяда инде өч тиен өчен сугышып дошманлашып ятмыйк. Ә Аллаһка кайтып сорау булачагы турында һәр вакытта да истә тотып, шулай бит Аллаһ белән очрашуга әзерләник. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли замбин иннаху хуал гафурур рахим.